Юлдашев всем своим творчеством доказал, что музыку создает народ, а композитор своим талантом возвращает ее людям. Поэтому музыкальным приношением композитору звучит народная песня «Ауилкие». Исән шакта сине күрә алмадым, бара алмадым синең яныңа, ләкин күңел көннәр үткән саен якын дустай сине сагынам. Менә берәү җилләр исүенә тәрәзәсен ачып куйганда, өзелеп синең көйне уйный, шумган килеш тирән уйларга. От песен ваших, что звучат в народе, сердца людские бьются горячей. Созвучие этих песенных мелодий подобно ливню греющих лучей.
Еще одна музыкальная сцена из драмы Карима Тинчурина «Голубая шаль». Туған иллерінен айрылып, киік жәнілік түсіліп бұйығып, ғұмырлары сүне қашқан нарның қара орманнарға Biz kaçtılar, bir karzulalar, orman bizning vatanımız ilerimiz. Zor havalar bizge, aş kulaklar bizge, argamaklar yöntüşekler, kama buret, bizde kamzul kirekli. Padişahın senatörü, uretliğe prokurörü kirekli. Şum, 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 zakon bizge bir taşlom. Büyük təqdə büyük tağ mənim, laşın düsütkün üsirpib, gözləsə də doğan ilkəylərin, görə olmay qaşqın zar yigit. Biz kaçtılar, bir karzulalar, orman bizning vatanımız ilerimiz. Zor havalar bizge, taş kulaklar bizge, argamaklar yutuşaklar, kama buret, bizde kamzul kirekli. Padişahın senatörü, uretliğe prokurörü kirekli. Şum, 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 zakon bizge bir taşlom.
Эй, декабрь, син тудырып аны бүләк иткән идең илеңә. Кайчан гына инде мәңгелеккә алып китәргә дип килдең дә. Язмыштырмы безнең, ялгыштырмы, үлемсезлеккә дә юл башка. Тарихларга кирип калыйм дисәң, үлеп күрсәт, корбан бол башта. Эй, декабрь, 20-нче көнең, күңелдә боз, күздә кайнар яшь. Меңәүләрнең телләрендә бер сүз. Сәйдәш, сәйдәш, сәйдәш.
Thank